Санаулы гына калган сугыш ветераннары арасында Мәлләтамак авылында гомер итүче Миңнемөхәммәд Хәлиуллин да бар. Миңнемөхәммәд бабайның да сугышчан юлы гыйбрәтле, кызганыч вакыйгалар белән үрелгән. Сугыш ачысын аяклары һәр даим искә төшереп тора. Дошманнар яралаган буыннар бүген дә сызлый. Миңнемөхәммәд Хәлиуллин 1926 елның 12 сентябрендә Мәлләтамак авылында колхозчы гаиләсендә дөньяга килә. Семья ишле, чорлы семья инде. Колхозлар самай не вакыт колхозның ачлыкның ең ачысын күрдем мен. Үч яшьләр тирәсендә иде мен басудайым әнкәйләр белән. Миңнемөхәммәд бабай үзен 3 яшеннән үк хәтерли. Утауга барумы, су ташумы, сабан сыру дисеңме, барысы да аның башыннан үткән. 1943 елның 7 ноябрендә 17 яшендә Миңнемөхәммәд бабайны хәрби хезмәткә алалар. Яшьләрне Омск өлкәсе Ялтаровский шәһәрендә 6 ай полк мәктәбендә сугышка әзерлиләр. Кече сержант булып укуын тәмамлый ул һәм зенитный частька Мәскәү янындагы сугышка керә. 1944 елның апрель аенда аларны Казанга кайтаралар. Бер айлап 40-нчы полкта хезмәт итә. Аннан Нарафаминскига җибәрәләр. Нарафаминскида шул 4 стволлы пулеметка зенитная установка инде. 4 стволлы крупнокалиберный винтовка не бар. Шундай неләре пулялары крупнокалиберный пуля белән. Аннан Нарафаминскидан чыгып киткәчтен Яссы дигән шәһәр барып киттек. Молдавиягә кирдек аннан. Молдавиядан Румыниягә, Румыниядән Венгриягә, Румыниядән Палаш дигән шәһәрендә бушатылдык Румыниядән. Вагоннардан. Анда 2 безнең уездлар аннан соң бара алмый торган. Узколейкалар тимер юл. Безнекеләр тимер юлда семьялар булганда. Аннан бушатылып үзебезнең хут белән киттек. 1944 елның сентябрь башында Украинага озаталар. Анда ул 18-нче танк частендә хезмәт итә. Шул рәвешле Миңнемөхәммәд Хәлиуллин 3-нче Украина фронтына эләгә. Алар Дунай елгасы аша салынган понтон күперне саклыйлар. Сугышчыларына техниканы чыгаралар. Немец самолетлары күперне бомбага тотып кына тора. Шулай да күперне саклап кала алалар. Батырлыгы өчен Миңнемөхәммәд аганы Кызыл Йолдыз ордены белән бүләклиләр. 1944 елның сентябрь азагында алар Венгриягә керә. Сугыша Австрия ишегенә кадәр барып җитәләр. Шылганышта калып кирәдән Будапештка кайталар. Миңнемөхәммәд Хәлиуллин 1945 елның 18 гыйнварында Будапештта яралана. Biz zapravka ne bilen, spirt bilen, itili spirt bilen maşına benzin bulmakaçtan. Maşına sünde de hazır Budapeşt'in uğramında gel. İşikten birisi işikten kire ikincisi terziden çığa degenler şolay nitip etken. Maşınanı 7 milimetre maşınanın inin kalınlığı, kalayının kalınlığı. Barda mankayın balaşa 17 yaşlı şoför Davidov деген şoförü belekayına işu belekayı boyadı. Ол да егір балды енді біз бүтінімізді. Ол біздің яқынлықты бұл енді. Сол мен командир машина не яғынан шығам, шофер тіге яқтан шақты капотны көтере алмай бір өзегіне. 7 миллиметр қалындықында қолай біт капот. Капотны көтере шығады, автоматтан өшіріп бір жұрында бейділер. Аяқ руки үзілген. Жаңадан қолыстан түсіп, мен екі біліп көтеріп, менің машинаны қабырып дегілер. Сол кей мені неғап кеттілер. Екінші машина білен Самчасқа Самчасқа кіргәшінде операция жасадылар. Госпитальда 6 ай дәваланганнан соң эвакуацияләнгән Миңнемөхәммәд Хәлиуллинны Румыниянең Констанция шәһәрендә озаталар.
Аннан Кара диңгез аша Днепродзержинск шәһәрен алып кайталар. 1945 елның Сабан туй тирәләрендә Миңнемөхәммәт ага ниһаять туган ягына кайтып төшә. Тыныч хезмәттә дә үзен сынатмый ветеран. 1946-47 елларда Чистай шәһәрендә укып, атчылык буенча зоотехник курсларын тәмамлый. Мөслимдә эшче крестьян мәктәбендә укый, ветеринар белгечлеге алып чыга, Кызыл Октябрь колхозында эшли. 17 ел тракторчы комбайнер вазифасын башкара. 12 ел Мәлләтамак урта мәктәбендә завхоз, соңгы елларда Кызыл Октябрь колхозында слесарь булып эшләп, лаеклы ялга чыга. Тынгысыз ветеран лаеклы ялга чыкканнан соң да 15 елга якын туган авылында газовик, тегермәнче булып эшли.